Хәерле көн, дуслар, мин Казань Экспода. БРИКС үзенең эшен башлый. Саммитта 33 илдән вәкил катнаша һәм 20дән артык дәүләт җитәкчеләре киләчәк. Менә күрәсез, монда пресс үзәк, төрле журналистлар, корреспондентлар барысы да үзләренең илләренә информацион мәгълүмат агентлыкларына соннар, мәгълүматлар тапшыралар. Индиядән, Бразилиядән менә әле яңа гына сөйләштек журналистлар белән. Үзенең масштабы белән таң калдыра. Гомумән, монда шундый энергетика, әле хөрмәтле дуслар, мин уйлыйм, сезне төрле илләрдән килгән вәкилләр белән таныштыру бәхетенә ирешермен. Дуслар, күрсәтәсем киләм таблоны. Шушы таблода туры эфирдан без күрдек, ничек ил җитәкчеләре Казан аэропортына, Татарстан җиренә аяк басалар һәм безнең хөрмәтле рәисебез Рөстәм әфәнде Миннеханов аларны каршы алды. Африка илләреннән килүчеләрне каршы алалар. Шуның хәтле күңелле менә татар милли киемнәрдән кызлар каршы ала ил җитәкчеләрен. Фәрит Мәхәммәтшин. Шәкшәкләр һәм күпи белән каршы алалар. Кыргызстан вәкиле. Әссәламу алейкум. Алейкум ассалам. Атыгыз кем, үзегез белән таныштырсагыз иде? Мен исмим Турсунбек Ахун. Борбордагы Азия Адамдыктар боюнча конгрессинин координатору болуп иштейм. Кыргызстандан, анан Борбордагы Азия мамлекеттеринин атынан келип. Биринчи тапкырмы Казанда? Мен биринчи жолу келип Казанга. Бирок Россиянын көп өлкөлөрүнө баргам, но Казанга биринчи келип атам. Шунчалык коос, коноктоскон, шунчалык бир жылуу мамиледе болгон, аябай сонун шаар экен. Әле сезнең вакытыгыз булыр татар культурасы белән танышырга, шулай бит? Кайларда булыр идегез һәм нәрсәләр күрер идегез Казанда? Аябай сонун болот эле. Анткени биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Түрөк Айтматовдун апасы Нагим апа татар болгон. Субханалла. Биздин дагы башка татар улуттары, биз татарский центр бар бизде Кыргызстанда. Татарлар бир тууганбыз, тилибиз бир, динибиз бир, мусулман элбиз. Ошон үчүн силер менен дайыма биз байланышканды каалайбыз. Рәхмәт. Менә мин әле яңа гына кыргыз вәкиле белән рәхәтләнеп татарча сөйләштем һәм менә журналистлар шуны күреп тизрәк абыйны сырып алды. Менә шулай бит кыргыз теле, төрки телләр бер-берсенә якын. Здравствуйте, вы откуда приехали? Добрый день. Журнал «Спасительный нефтегаз» – это нефтегазовый журнал для инженеров-технологов Российской Федерации. Мы приехали на БРИКС посмотреть встречу официальной делегации, хотели познакомиться, какие будут подписания и какие соглашения подписаны. Что ожидаете от БРИКСа? Но как раз я в предыдущем сообщении сказал, что мы хотели бы посмотреть, какие будут мероприятия и к чему придут лидеры стран, для того, чтобы понимать, какая дальше у нас будет повестка по развитию нефтегазовой отрасли. Other arrangements, there are of course provisions made, and you just can't travel to this place. Дуслар, менә интервью бирә Франция вәкиле Джордж Кузманович дидиләр. Менә аның белән бергә килгән хезмәттәшләре. Актон. Политик. Сәясәтче. Менә журналистлар интервью. В каком стране? Я Татарстан, татар кызы Казан. Вы приехали первый раз в Россию. Первый раз в Россию. А в Татарстан? Нет, это не первый раз в России. Я жил в России. Раньше. Да, но я забыл все мой русский язык. А когда вы жили, где жили, в каком городе? Первый раз, я был в Москве, я был в Нижнем Новгороде. И это первый раз в Татарстане, да. И, но я люблю, это очень красивый город, да. Я француз, но ресторан для меня это очень важно. И это потрясающий город и очень вкусная еда. А вы до этого слышали про татар? Да, чуть-чуть. Да, но я знаю. Да. А у вас, наверное, время будет знакомиться Казанью? Да. Познакомиться с девушками, татарками?
Да. Но я люблю кухню из Татарская Татарстана. кухня. Иш-пиш-мак, делиш. Да. В ресторанах уже Да. такие цены сейчас. Ну, нормальные. Можете покушать, сходить. Да, это очень важно для французов. А как вас зовут? Александр. Александр. Очень Димон, приятно было да. с вами познакомиться. Да. Безгә менә шундый бүләкләр тапшырдылар. Күрсәтәсем килә мин яратам бүләкләрне. Менә шушындый журналистлар өчен җайлы, уңайлы булган барсетка дип әйтикме, ничек төзәттерсез, язырсыз. Монда ачкычта куярга була, телефонда куярга була, һәм брикстансың да файдаланырга була. Хәзер өчен ачам да күрсәтәм нәрсә бар. О, менә бу телефон өчен. Банк. Ручка. Уңайсыз уң кул белән төшерәм. Һәм менә монда ручка да бар, һәм нәрсә бар икән? Нәрсә бар? О, менә бүләккә значок. Сиңа монда бүләк бирделәрме? Юк. Ничек алырга икән беләсеңме? Әйдә күрсәт бейджигыңны. Бейджигыңда бергә булырга тиеш, менә шундай сары. Сары? Сары карточка булырга тиеш. Карточка юк. Сиңа тиеш түгел. Ләкин сиңа менән күпме бейджиг биргәннәр. Син бөтен залга да уза аласың. Син бәхетле кеше. Рәхмәт. Дуслар, мин сезгә күрсәтәсем килә Кытай журналистларының ничек эшләгәнен. Алар беренче тапкыр Казан татар кухнясы дип әйтик белән танышалар. Монда инде татар кухнясына мин ризык күрмим. Менә алар икәү утырганнар, сөйләшәләр, кулларын эшкәртәләр микроблардан. Игътибар итегез, ничек аларны төшерәләр операторлар, журналистлар. Мин ничек эшлим дә алар ничек эшли? Мин үзем төшерәм, ә бу ике корреспондент кызны оператор төшерә. Менә булар бик мөкибән китеп кухняны мактыйлар. Хәзер мин сезгә тәрҗемә итәм. Менә безгә аш куйдылар, салат куйдылар, ит куйдылар. Тәмле микән дип сорыйлар. Powerbank бүләк иттеләр. Менә бу айфоннарны зарядить итә. Аэропортка Кытайдан самолет килеп төште. Кытай җитәкчесе килә. Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпин. Си Цзиньпин самолеттан төшә. Татарстан җиренә аяк басты. Кул биреп күрешәләр. Президент администрациясеннән вәкил каршы алды. Си Цзиньпин икмәктән авыз итә, һәм инде әлбәттә чәк-чәктән. Каршымда утыралар Ливан вәкилләре. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Журналисты, писатели. Да. Мы с Ливана пришли в город Бейрут. Ого. Не расскажете сейчас обстоятельства, если это можно? Очень сложно. Там плохо сейчас. Война идет, а мы не знаем, когда это ужас заканчивается. Тем более вы смогли приехать. Я живу здесь, в России, а он летел через Стамбул в Москву и потом сюда, в Казань. Что ожидаете от саммита? Есть какие-то ожидания? Ожидания, конечно, и желаний много, но самое важное, что не забыли про нас. Смогли решить наш конфликт мирно. Еще не увидели, наверное, Казань.
не ознакомились, наверное, татарской культурой. Вопрос вот такой. Мы, да, первый раз в Казани, но чувствуем себя как дома. Культура похожа на нашу. Люди добрые, гостеприимные. Еда тоже вкусная. Город красивый, Казан. Надеемся, что еще раз будем. А сколько дней вы будете? Когда До конца уедете? это самое 24-й мы обратно. Постарайтесь быть в мечетях. У нас красивые мечети. Мы это видели, Театры. мечети, которые строили в Санкт-Петербурге, тоже сказали, что татары строили. Тоже очень красиво. И постараемся тоже здесь посмотреть. Пусть ваш тоже компаньон скажет пару слов на арабском языке. На арабском أقول لك كلمتين باللغة العربية للمشاهدين تبعونا. ترجم لي اياهم أنت انت. قل باللغة العربية. هي من هون من المنطقه. نعم نعم. انا اذا بدي اقول باللغه العربيه بحب اقول شكرا لشعب كازان Спасибо народу Казана. لانه الاستقبال كان جيد Встретили нас очень والمدينه كثير جميله хорошо. واكثر شيء Красивый جميل город. فيها هو التنوع الثقافي الموجود. И هذا محط احترام. самое красивое, что он видел, что культура там смешана. هذا شيء كثير مهم Это لازم очень نضلنا важно для نتمسك فيه туризма, بكل العالم. для гостей. Все чувствуют себя как дома. Қытай Халық Республикасы рәисе Си Цзиньпин БРИКС-ка әзерлекне югары бәяләде. Мин Татарстанга килүемне күптән көттем һәм монда БРИКС-ка әзерләнү буенча зур эшләр башкарылган диде. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов үз чиратында Кытай журналистлары белән очрашты. Биредә дөньяны әйдәп баручы лидерлар җыелган. Гомумән, дөнья күп кырлы һәм күп полярлы булырга тиеш диде ул. Һәм бу вакыйга шуны ачык күрсәтә. Min yaratan Tatarstan.